Эфирден алқар вақытта студияда Осынуриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Туфрақны ішкәрттелер. Ознақайда собаншылар ярышы узды. Шештім. 4 трактор тоздырды менде. Өзгім нейме, шайын дәуірді. Сол енді бір қаяқ шықмадым, шында шыдадық. Yolda иң нәтижелі сақлану шарасы. Әлмәт автоинспекторлары автокресло тапшырдылар. Очень рад, что родился такой замечательный сын. Спасибо жене за прекрасный подарок. Очень счастлив. Биш ой ішінде 7 пар игізек туған. Сәлетлі игізеклеріне традицион бәйгіде барладылар. Было такое счастье, я даже до сих пор готова их каждый день обнимать и целовать. Ознақай районының Мүслим ауылы жерлігінде собаншылар ярышы болып узды. Ел сайын үткәріле тұрған мұндай шарада бұйыл районның 12 собаншысы күш сынашты. Бәйгенің нешік узуы, жер ішкертуде кім жеңуі хақында коллегаларыбыз сюжетында. Жер сүрүшілер орасында үткәреле тұрған хөнәри ұсталық бәйрәме, хезмәт бәйрәме бу. Катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләде. Авыл хезмәткәрләренә рәхмәт сүзләрен җиткереп, алдынгыларга, юбилерларга бүләкләр тапшырды. Бүләкләнүчеләр арасында авыл хуҗалыгында комбайнчы булып эшләгән, 42 ел хезмәт стажы булган Ариф Мәхдиев тә бар. 70 елдан берле эшләдем инде мин шул комбайнда. Скачитердан эшли башладым, андан соң инде соңгы вакытта донда эшләп туктадым. Насих абый Шакиров шулай ук 40 елдан артык гомерен җир эшенә багышлап трактор егәрләгән. Götüş traktörde seçtim. 4 traktör tozdırdı menде. Özgüm neyme, şayın dәуірді. Сол енді бір қаяқ шықмадым, шында шыдадық. Армиядан қайту білен, кеткенше де шында шыдадық, көткеште шында. Собанчылар ярышы районда ел сайын уздырыла. Быелгысы Мүслим авылы җирлегенең иң күңелле урыннарында уза. Хуҗалыкның 2900 гектар җирендә эшләр матур гына алып барыла. Кымбагыш чәчлек, көбите кымбагыш чәчлек быел 1000 гектар, 890 гектар кымбагыш чәчлек. 1000 гектарда бер текле культуралы чәчлек язгыларын. Инде кызгы былайларыбыз быел шундый яхшы. 400 гектарда кызгы былайларыбыз бар. Бәйге башланырга санаулы гына минутлар калды. Бүгенге чарада барысы 12 механизатор катнаша. Без аларга уңышлар телик. Механизаторларның эшләрен тәҗрибәле хөкемдарлар бәяләде. Алар эшкәртелгән җирнең тигезлегенә, сыйфатына, тирәнлегенә игътибар бирде. Бәйгедә җиңүчеләр 2 категорияда җирне каплатып сөрү һәм өстән сөрү буенча билгеләнде. Беренче төрдә беренчелекне Закирова Ландыш Әхәт кызының крестьян фермерлык хуҗалыгының трактор йөртүчесе Айнур Закиров алды. Мәктәптә укганда эшлим инде. Мәктәптәсендә шунда эшләдем, эшлим команда, ана киттем техникумга. Техникумны бетереп кайттым. Бөгелмәдә укыдым инде. Шул аннары шул җирлектә инде, шул җирдә җир тартты шунда үзенә. Шуңа күңелле рәхәт, бу җирдә эш янында шикелләр. Үземә ошый. Икенче төрдә җиңүче булып Габдрахманов Ленар Габделхай улы хуҗалыгыннан Айрат Мөхәммәдиев танылды. Армиядан кайту белән 90 елдан бирле КФК башта баламны бүләк хуҗалыгында водитель булып эшләдем инде. Яңадан КФК улы калды, КФК Габдрахманов оешты. Менә шуннан бирле механизатор булып водитель дә булып йөрибез инде, әйбәт. Шулай ук иң яшь һәм иң өлкән яшьтәге катнашучылар да бүләкләнде. Собанчылар өчен табигать кочагында иң матур җырлар яңгырады, спорт ярышлары да оештырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Кишүшат авылында Ризатин Фәхретдинның мемориаль музей йорты ұйышуы юбилей датасы уңайынан тантаналы шара узды. Менә инде 3 елга якын бу мәдәни үзәк күренекле якташы турында истәлекне кадерләп саклый һәм меңләгән килүчеләрне илһамландыруын дәвам итә. 30 ел гомер узып та киткән. Әлбәттә инде бик
шундый җитди эшләр эшләнелгән, һәм инде бик күп китаплар басылган. Музей күренекле татар галиме, мәгърифәтчән Ризаэддин Фәхретдиннең туган авылындагы йорты нигезендә ачылган һәм аның тормыш юлы белән таныштыра. 1995 елның 25 маенда Ризаэддин Фәхретдиннең тууына 135 ел тулу уңаеннан Кишүшат авылында бина ишекләрен ачты. Елховнефть, нефть-газ җитештерү идарәсе һәм Татнефть җәмгыяте ярдәме белән төзелгән музей Фәхретдин мирасының һәм үлемсез данының чын гәүдәләнешенә әверелде. Әлеге уникаль мәдәни үзәкне булдыру идеясе артында күренекле энтузиаст, туган якны өйрәнүче галим һәм район тарихы белгече Сәмдүн Фәхретдин торган. Аның тирән белемнәре һәм мавыгуы музей экспозициясенең нигезен формалаштырган. Музейның инициаторы һәм төп оештыручыларның берсе булган язучы Рәфкать Шаһиев та әһәмиятле өлеш керткән. Аның әйтүенчә, рәсми ачылуга кадәр музейның һәр почмагы Ризаэддин Фәхретдин мирасына хөрмәт һәм тарих белән суласын өчен бик зур эш башкарылган. Беренче экспонатлар өчен Риза Фәхретдиннең кулланган савыт сабасы, талисман Коръәне шундай әйберләр кайтты һәм музейны ачарга әзерләнгәндә рәсми ачылуга кадәр Татарстан дәүләт музееннан белгечләр килде һәм алар бик гаҗәпкә калдылар. Шундай чын подлинный Фәхретдиннең кагылышлы ул тоткан аның нәселендә булган әйберләрнең күплегеннән. Бүген музей кунакларга җыелган экспозицияләр аша мәгърифәтче дөньясына чумарга тәкъдим итәм. Биредә төп документлар, уникаль фотосурәтләр, Фәхретдиновлар гаиләсенең шәхси әйберләре һәм көнкүреш җиһазлары тәкъдим ителгән. Моңа авыл халкының да зур өлеше бар. Минем кызымның да чигешләре күп иде, олы кызымның. Аннары үземнең дә яшь чагында чиккән чигешләрем күп иде. Аннан әтинең гармуны бар иде. Аны да музейга бирдек. Монда бит инде саклана, әтиләр хәзер әниләр юк. Шуңа күрә булган әйберләребезне музейга бирергә тырыштык. Нәк авылым уртасында урнашкан гүзәл музей. Борынгысын авылымның өйрәтә безгә музей. Бүген Әлмәт җирендә Ризаэддин Фәхретдиннең кыйммәтле мирасын саклау һәм популярлаштыру эстафетасын Диләрә Гыймранова дәвам итә. Ширек гасыр чамасы инде Диләрә Габделгәви кызы әлеге мәдәни үзәкнең алыштыргысы сакчысы булып тора. Аның сизгер җитәкчелегендә музей күренекле якташыбыз турында истәлекне саклап кына калмый, аның күп санлы хезмәтләрен популярлаштыру өстендә дә актив эшли. Ләйсән Галиева, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт бала тудыру йортында гадәти булмаган чыгарылыш узды. Балаларны яклау көнендә дәүләт автоинспекциясе, юл хәрәкәте куркынычсызлыгы учреждениесе хезмәткәрләре һәм хатын-кызлар берлеге ата-аналарны сабыйларның тууы белән кутладылар. Алар балаларны куркынычсыз йөртү өчен автолюлькалар бүләк иттеләр. Кызыгызның туган көне белән сез сагына үстерегез, бәхетле, тауфиклы, игелекле сабый булыгыз. Тагын килегез инде барыгыз. Сагылыгыз. Беренчеләрдән Мөхәммәтҗанов гаиләсе бүләк алды. Аларның Раян исемле кызлары туган. Бу әти белән кызның тәүге очрашуы. Сабыйны бала тудыру йортыннан әби-бабайлары, туганнары һәм дуслары каршы алырга килгәннәр. Чәчәкләр һәм шарлардан тыш, гаиләгә баланың куркынычсызлыгы өчен мөһим бүләк, автолюлька бүләк иттеләр. Аны Әлмәт хатын-кызлар берлеге вәкилләре тапшырды. Мы очень счастливы, впервые стали родителями. Благодарим за такую поддержку Женсовет, администрацию нашего города. Очень приятно, спасибо. Медведевлар гаиләсендә дә беренче сабый туган. Глеб исемле малайның да бүгеннән куркынычсыз сәяхәтләр өчен барысы да бар. Чтобы ваш ребенок с первых дней жизни был в безопасности, перевозить его правильно, будьте ответственными за жизнь и здоровье своих детей. Поздравляем вас и вот такие вот памятники. Очень рад, что родился такой замечательный сын. Спасибо жене за прекрасный подарок. Очень счастлив. Сабыйларның куркынычсызлыгы уллар эше. Шуңа күрә яңа туган сабый бала тудыру йортыннан ук автолюлькада кайтып китәргә тиеш, дип кисәтә дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре. Конечно же, цель этого мероприятия это Әлбәттә, бу чараның максаты балалар беренче туган көннәреннән үк куркынычсызлыкта булырга тиеш дип, шуңа җәмәгатьчелекне җәлеп итү. Сабыйлар махсус тотучы җайламаларда йөртелергә тиеш, ә без уллар, аларның тормышы һәм сәламәтлеге өчен җаваплы. Конечно, мы хотим, чтобы все соблюдали правила дорожного движения, а тем более именно детей несовершеннолетних перевозили правильно, безопасно и были ответственны за их жизнь и здоровье. Алсахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
13 yıl rəttən qolabızda ballarını yaqlау günündə igizəklərinin zor işraşığı uza. Şul oңайdan yıl sayın şəhər parkına ballar özlərinin konsert nömrləri bilən jıyıla. Bu yıl onlar 15 par idi. Oralarında 2 igizək par həm hətta 3 igizək tuğanlar da var idi. Алса Ахмаджанова теманы devam edə. Первый раз у нас конкурс стартовал в 2010 году. Мәдинә Варфоломеева bu şarаны uyushtiruvchi bo'larak yil sayin jayning birinchi kunida butun rayondan egizaklarni bir sahnaga jiyam. Tomoshachilar orasida beygini birda qoldirmagan, ko'z ollarida o'sgan qatnashuvchilar da bor, deb tanıyor u. Этот конкурс придумала и организовала. Bu beygini men o'zim o'ylab topdim ham uyushtirdim, chunki Tataristonda bunday konkurslar o'tkazmaylar. Mening biluvimcha Rossiyada da ayrim ishroqlar gina bor. Menimcha egizaklar beygisi u bek unikal chora. Конкурс он уникальный именно для близнецов, двойняшек. В нем принимают участие и тройняшки. Konkurs şartları boyunca bolalar ijodiy vizitka hazırlab kelgan. Qatnashuvchilar jırladılar, biydilar, she'rlar o'qidilar, hatto gimnastik ko'nikuvlar ko'rsatdilar. Sahnada shun mu'jiza hukm surdi. Tomoshachilar ikki kishining nindek g'ajoyib o'xshash bo'lganini ko'z oladi. Olayda egizaklarning har bir o'zgachalikli, ularning kiyimlari, xarakterlari ham yilmayuvlari bayramning atmosferasini tog'ida to'llandirdi. Qatnashuvchilar orasida 3 egizak qizlar da bor edi. Ular bilan yaqinroq tanishuv ham aralashuv uchun biz G'alaviyev oilasida qo'noqda bo'ldik. 3 bir tug'an qizlarga bir onadan endi 12 yosh to'lam. Bolalar yuzlari bilan tugul qiziqsinalari bilan da o'xshash. Ular borasida muzika bilan shug'ullanadi. Ikkisi skripkada, birsi fortepianoda o'ynaydi. Aqsh oylarida shongi shou bilan qiziqsinalar. Мы иногда смеемся вместе, разговариваем часто, играем в игры разные. Бывает вместе на инструменте, вот мы с ней играем ансамблем. Вместе домашку делаем. Да, помогаем. Один, например, русский делает, второй татарский, третий математику, потом вот так друг другу списывать и все. Иногда ссоримся. G'alaviyevlar bir kunda ko'p bolali ota-ona bo'lularini ko'z oldida keltira olmaganlar. Sobilarni balakay shoxdanoq o'stirishga yordam etgan ikki yoqdan da anilarni ayrisha hurmat bildiralar. Даже не ожидала, что мне вот Аллах Allah menga bir yo'li 3 bola berir deb kutmagan edim. Bu shunday mu'jiza. Buning uchun yozmishga bek rahmatli. Men kun sayin salomat qizlarim tug'sin uchun duo qildim. Mana ular tug'ash, bu shunday baxt endi. Bugun da men ularni kun sayin quchoqlab, o'pib turarga hozir. Такое счастье, я даже до сих пор вот готова каждый день обнимать и целовать. 2025 yılın 5 ayı içinde Elməcirligində 7 egizak par balalar tuğan. Kelajakda onlar da şu konkursning qatnashuvchilari bo'lurlar deb ishonib qoldilar uyushtiruvchilar. Alsa Ahmadjanova, Rafael Safin, Oliya Muratova, Yangilar vaqti Lush Elməcir kompaniyasi. Sport yangiliklarına Zalet Duvimya, Kumkvat, X-Vylit, Sklopka hem Blanche. Köplərə bu terminlər süz tüzməsigine bulub tuyulsa da, workout bilə şüğüllənişi sportmenlər hər birisinin nişkəlikləri turunda bilə. Yollarda şəhər plajı teritoriyasında əligi sport türünü yaratışılar işraşıb, oralarından ən güclü sportçularını açıqladılar. Workout Глеб Погодкинның күңелендә айрым урын алып тора. Бу спорт батырлык һәм үз-үзенә ышанычны үстерә дип саный. Теләсә инде спорттагы кебек үк монда даими шөгыльләнү мөһим. Урамда ялгыш күреп әлеге спорт төренең серләренә төшенү вакытында Глеб шушы кагыйдәгә тугры кала. Я им начал заниматься, то, что я как-то раз в 21 году увидел, как мальчики занимаются во дворе, и тоже захотел. Больше всего нравится это Кунгва 360, ну и Бланш. Yarışlar 2 номинациядә узды. Фристайл төрендә спортчылар үзләренең барлык күнекмәләрен, мотор, җитез һәм техник күнегүләрен күрсәтергә тиеш иде. Аларны 6 яшь категориясенә бүлделәр. Ике төр ярышта катнашучылар ГТО форматы буенча тартылуларны һәм брысларда бөгелү күнегүләрен башкардылар. Мы не используем какие-то железки, штанги, гантели, гири. Мы используем только свой вес тела, только базовые упражнения. То есть все нормы ГТО, все ОФП, все СВП, это вот все про нас. Только уже переход на турники и брусья. Бирге барлыгы 40-ка якын катнашучы килде. Алар билгеләп үткәнчә, әлеге чара воркаут һәм фитнес яратучылар өчен чын бәйрәмгә әверелде.
Алар биредә барлык күнекмәләрен һәм талантларын күрсәтә алдылар. Воркаутның идеясы бик гади. Бөтен җирдә диярлек спорт белән шөгыльләнергә мөмкин. Белгечләр сүзләренчә, моның өчен турниклар яки бурыслар, шулай ук кул астындагы чараларда җитә. Күпләр бу спорт төренә урамда башка шөгыльләнүчеләрне күргәч килә. Алар арасында Җиһангир Әхмәдиев. Ул 11 яшендә шөгыльләнә башлый. Я на площадке гулял, посмотрел, там парни занимаются воркаутом. Я тоже хотел научиться, попросил, чтобы они научили меня пару элементов. С тех пор я начал заниматься. Нәтиҗәдә иң яхшы чыгыш күрсәткәннәргә истәлекле бүләкләр тапшырылды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Лучәлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.